MTV. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар, TMTV каналында сезне мин Айсылу Лерон сәламлыйм. Узып баручы атна берничә яңалык белән истә калды. Беренчесе әлбәттә Салават белән Элвин Грей арасында килеп чыккан аңлашылмаучанлык. Бу турыда сөйләп тормыйм, моны инде барыбыз да белә. Шуңа күрә турыдан-туры эксклюзив яңалыкларга күчәм. Шоу-биз тапшыруын башлыйбыз. Атаның төп яңалыгы Казан егетләре төркеме белән бәйле. Шушы арада квартетның әйдә баручы солисты Илнат Фәрхуллин төркемнән китүе турында хәбәр итте. Без егеттән комментарий сорадык. Барыгызга да сәламнар. Инде бүгенге көндә иң популяр сорауларның яңадан берсен бирәсез. Нигә Казан егетләреннән киттең? Мин инде пост чыгардым, әлеге постта барысы да аңлашылгандыр дип уйлыйм. Шушы 7 ел эчендә тупланган мәктәптән соң әйтергә кирәк. Бик яхшы мәктәп. Бит инде башта Айдар Фәзрахманов ансамбле булса 5 ел, 7 елга якын Казан егетләре төркемендә. Әлеге төркемдә бик күп эшләнде. Минем тарафтан бик күп эшләнде. Программа ягыннан да, сценарий ягыннан да, монологлар, җыр, репертуар, бию. Шуңа күрә инде үзем автор башкаручы буларак, сольный җырчы буларак чыгарга теләдем. Алга таба барам, Аллага шөкер, репертуар әзерлим, клиплар чыгарам. Тиздән күрерсез, бернинди урысча әйтсә критический бернинди сәбәп тә юк, бары тик үз теләгем. Үз чиратыбызда Казан егетләре төркеменә һәм Илнат Фәрхуллинга иҗади уңышлар теләп калабыз. Хәзер шатлыклы вакыйга турында. Юморист, пародист, җырчы Данир Сабировка югары бәя бирелде. Татарстанның ат казанган артисты исеменә лаек булды ул. Бу турыда социаль челтәрдә җырчының тормыш иптәше Миләүшә хәбәр итте. Данир үзе тыйнак кына Инстаграмында рәхмәт, мактауларга, хурлауларга түзәсе генә калды дип язып калдырган. Данир, без сине чын күңелдән котлыйбыз. Афәрин. Алдагы яңалык Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова турында. Җырчы Инстаграмда пешекче униформасы кигән фотосурәте белән уртаклашты. Фотосы астында "Миңа бу киемдә бик иркен, рәхәт, элеккеге тормышымда пешекче булганмындыр" дип язып та куйган. Зәйнәп Фәрхетдинованың язылышлары да җырчыны бу образда ошаткан, сезгә бар да килешә. Оста итеп ашарга да пешерәсездер әле дип комментарийларын да калдырганнар. Болгар кызларының беренче составында җырлаган Камилия яңа клип тәкъдим итә. Төрек фильмнары стилендәге клипка күз салыйк. Әйтә алмыйм җырына төшерелгән тизерны карарга тәкъдим итә. MTV. Илсия Бәдретдинова сезон буе ат казанмаган программасы белән йөри. Менә ниһаять җырчыга Башкортстандагы гастрольләре вакытында исем биргәннәр. Сәхнәгә чыккан тамашачысы менә безнең исемнән Дәүләкән халкы, район халкы исеменнән Илсия сеңелгә ат казанган исемен бирәбез. Ат бүләк итеп шуңа атландырып кайтарып җибәрик. Бәлки истәгеләр дә күрер дигән. Һәм уенчы атын биреп Илсия Бәдретдинованың кулын кыскан. Хәмдүнә Патимиргалиева белән Илһам Шәриф үй җиһазлары ясый башлаганнар. Үзләре үлчиләр, үзләре кисәләр. Әйдәгез, бу процесска без дә күз салыйк әле. Байбулат әзерләгән репортаж инде сезнең экраннарда. Хәерле тәүлек вакыты сезгә, дускайлар. Яз үзгәрешләр вакыты. Әкрен генә җәйгә таба да әзерләнә башлыйбыз. Күңел халәте буенча да өйдә нидер үзгәртәсе килә башлый. Бәлки җиһазларны урыннары белән алыштыру, бәлки яңа җиһаз сатып алу. Шуңа күрә әлеге форсаттан файдаланып, яңа җиһаз дигәннән без бүген Мебелфан компаниясендә без бүген танылган җырчыларыбыз белән берлектә монда кунакта бергәләшеп җиһазлар сайларбыз. Аларны җыербыз һәм башкасы. Кыскасы, әйдәгез, безнең белән без башлыйбыз.
Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, минем янәшәмдә безнең легендабыз Хәмдүн апа Тимергалиева һәм Илһам Шәриф. Хәерле көннәр, хәерле кичләр. Ничек хәлләрегез? Хәерле көн, хәлләребез бик яхшы. Көн бүген бик матур. Рәхәт итеп, һавада йөреп, менә килеп җиттек әле мебель фабрикасына. Аллага шөкер. Илһам, сезнең хәлләрегез ничек? Әйбәт Алла. Кул биреп күрешик әйдәгез. Аллага шөкер. Хәмдүн апа, менә безнең бик тиздән җәй бит инде, диме? Шушы җәйгә ничек әзерләнәсез? Әйтегез әле. О, җәйгә минем эшләрем күп. Өйдә ремонт үткәрәсе бар. Бакчамны сөреп бакчамны утыртасы бар. Бик күп агачларны яңартасы бар яңадан. Менә шул бакча буенча сорамакчым, кайсы вакытларда күченә башлыйсыз инде бакчага? Менә ничек җылыта? Быел иртә килергә тиеш. Инде сагынып беттем, инде анда гына торасым. Сез түгел, без дә сагындык инде Хәмдүн апа сезнең бакчагызны дөресен әйткәндә. Менә бакчада җиһазларны, мебельләрне еш алыштырасыз монда, ничегрәк сезнең? Бу мөмкинчелек булгач алыштырабыз. Быел алыштырасы әйберләр бар. Менә шуңа күрә дә без килдек Мебель фан компаниясенә, бәлки моннан карап алырсыз берәр җиһаз, шулай бит? Бик матур әйберләр күренә. Мин күз сирпеп йөрим. Шулай, без дә күсереп йөрибез. Илһам абый, сезнең менә балачакта кем буласыгыз килә иде, шуны әйтегез әле. Балачакта төрле инде. Кай вакытта шофер, самолет тавышасы килде. Анасын үскән вакытта бит трактор тирәләрендә йөрде. Тракторчы буласы килде. Шунда Менә бүген балта остасы һөнәрен үзләштереп карарсыз, сез җиһаз җыеп карарсыз, мебель җыеп карарсыз. Сез әзерме? Әзер, мин нәрсә эшләргә тиешмен? Без хәзер бергәләшеп Илһам абыйның мебель җыйганын караячакбыз. Һәм сәяхәт кылабыз уже компания буенча. Һәм без башлыйбыз. Дуслар, минем янәшәмдә Мебель фан компаниясының директоры Фәнис әфәнде. Менә без шушы цехка килеп җиттек, кирип җиттек дөресен әйткәндә. Фәнис әфәнде, әйтегез әле, менә сез ниндирәк җиһазлар, ниндирәк мебельләр әзерлисез монда? Но безнең мебель, безнең индивидуальный мебель, ул любой практически ясала. Любой прихожий, озонлыкта, высотасы да без разницы аны. Как бы безнең андый жук сүз тегене нинди ясала. Аерым бер мебель түгел, Без име? практически Теге караватларда, ниләрдә? кухняларда, кухня озонлыгы конца жук, грубо говоря. Ну, Алайса сез үзегез үлчәп алып, ниндирәк кирәк, шулай ясыйсыз инде. безнең кешебез килә дә инде дизайнер, компьютерда программа буенча бөтен әйбер күрсәтә, нәрсә ничек була, кая нәрсә тора, бөтен любой размерларын, ничек нәрсә клиент хочет инде, шуны мысли воплощаем. В общем, шулай әйтәбез инде. Менә бик күп кешегә безнең хәзер кызыксыналардыр. Ничәнче елдан бирле эшлисез сезнең әлеге компания, әлеге цех? Менә бу цехка 1 ел жук әле төзегәнгә. Ул жап жаңа цех, элек безнең бүтән цехы. Ансы искерәк булды инде. Безнең хәзер теге, ну, новейшие изобретениелар, әйберләр теге с ногой в моде идем. И поэтому инде теге цех безнең немножко не получалось анда битәбер ясарга. Хәзер инде бу зур цех, үзегез күрәсез, бүтән әйбер позволяет, бүтән станоклар бар, бүтән пристройлар, бүтән әйбер җылы, рахат, рабочыларга битәбер бар инде. Кухнялар, шуңа күрә инде шул цех. Әлеге компания 2000 елдан бирле эшли дип әйттегез, сез шулай бит инде. Сезнең салоннарыгыз бармы үзегезнең теге сата торган? Казанда 3 салон безнең. Кайсы тирәләрдә? Советский, Новосавиновский и Приволжский. Димәк, анда теге карап, сайлап, тотып карап була. Здесь каждый, да, по 110 квадратов салоннар, бүтән образецлар, бүтән әйберләр, бүтән әйбер бар. От ручки до фасадов. Бүтән әйберне можно карарга и выбрать. Сез дә килегез, сез дә сайлагыз, сез дә үзегезгә өр-яңа җиһаз сатып алыгыз. Без киттек, сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәмдүн апа, бер шылып торасыз буга Илһам абый өчен, ниме? Әйе. Илһам абый, ничек сезгә? Шәпме? Менә монда Фәнис әфәндедән сорыйк әле. Бу нишләтә торган станок? Бу листларны форматный раскроечный станок. элек кулдан тортадыр. Хәзер мондан булан. Хәзер җиңел генә, име? Җиңел генә. Так, шкафны җыя башлады Илһам Шәриф. Без Хәмдүн апа белән күтәреп торабыз. Менә монда безгә күтәртик Хәмдүн апа. Без шатланып торабыз Хәмдүн апа белән. Менә Илһам абый матур итеп кискәнгә, шулаймы? Тулкынланып торам, әйбәт кисә ярар иде. Шул хатлы яхшы эш куелган. Материаллар да әйбәт. Һәм мондагы исе дә рәхәт, име? Агач исе шундый тәмле. Әйе. Күрдеңме?
нешік жеңелген әжейлер. Но оларның бек яқшы теге аппаратуралары болғаш, мұнда даже миллиметр Бір нәрсе сезілмей ме? сезілмей шул хаты яқшы. Сіз бұл бақшаға бір деген тартма болашақ енді сізге, ме? О, бақшаға мен тартмаған ашамайым. Бақшаға нәрсе шул Бақшаға бек яқшы етіріп койқылар ішлетіп алар. койкалар. Міне бит. Илхам бит койкалар эшләргә өйрәнә торыгыз монда, яме? Так. Сверлей итеп күрсәтте безнең Илхам Шариф. Илхам абый, хай икенче ягында, яме? Бу димәк инде теге ширипләргә кертә торган җир. Шулай дип аңлыйбыз инде. О. Бір яңа готовый. Міне. Қара, мебельный фабрикаға ішке кірсе, солай екен. Мебель патшалары булып бетәсен нарсын Хамдин апа. Илхам абый, менә сез бакчада берәр нәрсә эшләгәндә, шулай теге иратлар ише, кул менә шундый теге балта эшеме. Хамдин апа гел шайтыр булышып торам менә шайтыр тотып. Мите, киңәшәшеп эшлибез. Аллага шөкер. Икебез эшлейбез бақшадағы, ненде эш бар. Асман булышамысың? Асман қарап тұрырға болса. Мебель фән компаниясының иң яхшы эшчеләренең берсе Илхам Шариф. Бүгенге көндә. Һәм хәзер нәтиҗәсен карыйбыз. Ябышканмы? Ябышкан. Нормально. Яхшы. Бу нәрсә Хамдин апа? Бұл нейнің кровать башына қоя тұрған. Кроват менә бу баш очындагы әйбер, име? Баш ұшына қоялар, әйе? Бек матур. Не кибетте шушылар инде. Менә шушы компания үзләренең кибетләре дә бар. Менә без хәзер теге шушы мебельләрне тудыра торган җирдә инде. Нишисез монда Илхам абый? Ней, тишеген эшләргә өйрәтәләр. Менә ха попробуем. Бу петлясы булып чыга инде. Язаққа қатылы шықма? Аның ушанган ди монда бөтен әйбере. Аны үзенең уже әйбер теге бар икән инде. Менә бөтен. Менә шулай икән бит ул. Қара. Мына шу қатлы. Аккуратно келіп шығаймы? Булдымы? Менә бит. Бу ишеге була инде, кичкенә генә шкафның. Әйе. Бу пока пробный инде бу. Ну, хәзер теге ныклап торып эшлибез инде без. Устарлык инде булды. Аңлашылды монда эшләргә. Ябышырга өйрәндек, тишегә өйрәндек, читенә ябышырга өйрәндек. Хәзер чыгарып сатасы гына калды инде. Кисергә өйрәндек. Чыгарып сатасы гына калды. Сатасына калды җыябызда. Мондагы товарларны, мондагы агачларны каян китерәләр дисәгез, менә килде машина, һәм инде монда поставка алып килде. Әйдәгез, карап килик әле. Без хәзер кайда дисезме? Без хәзер шушы компаниянең, Мебель фан компаниясының көзгө уясында, көзгө пыяла әйберләре җиһазларга, шкафларга шушында урнаштыралар. Менә шушылай икән инде ул. Ничек тишкәнен күрдек. Менә монда карагыз, менә шу хәтле зур күләмдәге көзгөләр, тәрәзәләр булар барысы да сезнең җиһазларыгызда. Шулай итеп, без хәзер тулы бер шифонер җыйдык дисәк тә була инде, име? Хәзер аралашып алыйк. Менә Хамдин апа, бик тиздән Казанда өстәмә юбилей концертыгыз була. Ничек әзерлекләр барамы? 29 мартның нык әзерләнәбез инде үзебезчә. Самый главный эшләгән эшнең результаты булырга тиеш. Халык яхшы кабул итсен. Халык тарафыннан ашалсын.
Казанда гына булачак, менә Илһам бездән сорыйм, әле тагын кайсы якларда? Казанда гына булмый, менә язылыкка инде Казанда була, шул грандиозный чара, аннары соң инде көзгелеккә, Алла бирсә, без уйлыйбыз инде Мәскәүгә, Корея, Петербург, Алла бирсә. Менә сөйләшүләре бара. Алдагы көндә көннәрен билгеләп әйтербез, кайчан буласын. Менә безнең балалы солянка проекты бик матур үсеш ала бит, инде Барс Медиа ширкәт тарафыннан. Анда сез еш икәү җырлыйсыз. Шулай бит. Менә Осман белән чыгарга исәп юкмы? Менә шундыйрак сорау туган иде минем башымда. Бәлки өчәү җырларгадыр, ничек уйлыйсыз? Осман белән чыгарга уйлыйбыз, только якын көндә генә түгел, 1-2 елдан. Әйе, анасын Тәкъдим булды, әйе. аның кешегә, халыкка ияләшү кирәк. Әле ул теге гел өйдәге малай булып үсеп килә, күп кеше булдıysa ояла. Булай сезнең каршыда җырлый инде алайса, әйме? Менә әле кичә кунакка барган идем Илһамнарга. Өстәлгә менеп баскан, микрофон тоткан. Теге балачага микрофоны эй акырып җырлый. Ну, әле теле ачылып бетмәгән инде. Булай теге әгәр дә кеше күбрәк булса, менә безнең янда да җырлап карады, ояла инде, әйме? Кыйынсынып китә. Он менә әзрәк күбрәк торсаң, ул яшь китә инде. Яшь киткәннән җырлап китә инде. Ну, әле кыска гына вакыт. Менә Хәмдүр апа, сезгә берәр кеше әгәр дә әйдәгез дуэт яздырыйк әле дисә, берәр яшьрәк кенә җырчы ничегрәк карыйсыз моңа менә? Профессиональный булса, минем тавышка, тональностька туры килсә, җырларга була әлбәттә. Но минем тавышка хуш килерлек, тәңгәл килерлек яшәрдән бер кешендә күрми. Менә гомумән алганда теге тәкъдим итүчеләр күпме шулай итеп Хәмдүр апа дуэт җырлыйк әле дип? Әлбәттә инде бигрәк яшь җырчылар шулай минем белән хатын-кызларда, ир балаларда җырларга тырыша, чөнки минем белән чыкса, алар бит халыкка күренә. Тизрәк популярлашу исәбеннән алар шулай миңа мөрәҗәгать күп вакыт ясыйлар. Ана кире минем вакытым аз, минем концертларым күп бит. Ана кире мондый гына концерт түгел, әле чакыру концертлары да бик күп. Барысына да җитешергә кирәк, күбесенә җитешмәй дә отказ бирә. Хәмдүр апа, менә хәзер бер кечкенә генә рубрикага тукталабыз. Ул инде безнең мәктәп программасы буенча сораулар. Ничегрәк сез теге мәктәп хәле пока Осман мәктәпкә кергән, аннан соң инде яңадан башлыйсыз бергәләшеп, бөтен мәктәп программасын өйрәнүне. Ничә ел элек мәктәпне тәмамладыгыз? 66 елна. 66 ел, ниме? Менә хайран гына вакыт узган, нәрсәсе истә. 66 елна. Нәрсәсе истә, нәрсәсе юк, хәзер инде белербез. Менә мондыйрак беренче сорау, бу инде безнең башлангыч сыйныфтан рус теленнән жиши, пиши через букву. Жиши, пиши. Через букву кайсы буква белән язырга? Пиши белән. Пишини менә шудан соң нинди хәреф? И. Әлбәттә менә бит. Икенче сорау, иң зур планета безнең. Иң зур планета ул мин. Әлбәттә, менә моның белән килешмичә мөмкин түгел. Дөрес дип саныйбыз, хәтта монда Юпитер дигән, анысы да дөрес түгел, сезнең җавап дөресрәк миңа калса. Мин ни өчен хәзер йолдызлар күбәйде. Алар кисәк кенә атылалар да китәләр күктә. Ә мин планета, мин атылмыйм, урынымда торам. Шулай, әлбәттә. Иң җиңел газ нинди ул? Водород? Водород, әлбәттә. Дөресенче сорау, беренче бөтен дөнья сугышы ничәнче елда башланган? Беренчесе. Беренчесе аның беренчесе мөтәгә 17 ел түгелме? 14 ел, шул тирә. 14 елны поляклар керәме безгә? Кем керә? Шулай. Менә интернет челтәрендә үзем теге карадым, 1914 елда дип әйтәләр инде. Менә 5нче сорау монда җиңел инде. Германиянең баш каласы Берлин. Менә бөтен мәктәп программасында 5-легә тапшырдыгыз, Хәмдүр апа. Әле 66 елны түгел, 18 елны бетергән шикелле генә хәзер. История минем иң яраткан фәнем. Аннан соң телевизорлардан да гел шундый темага гына карыйм. Фильмнар карыйм. Мин хәзерге фильмнарны яратмыйм. Бөтенләй белән. Менә сугыш вакытын күрсәтә торганны. Сугышка хәтле булган чорны. Ана кире сугыштан соңгы чорны күрсәткән фильмнарны яратам. Ты меня любишь, я тебя не люблю дигән фильмнарны яратмыйм мин.
Хәзерге заманы кыйма. Менә Хәмдүн апа тамашачыдан килгән бер сорау бар. Бүгенге көндә Хәмдүн апаның иң зур хыялы нинди микән дигән. Иң зур хыялым минем бүгенге көнне, олы яшьтәмен инде. Җырланмаган җырларымны, халык җырларын җырлыйсым килә. Саулык, сәламәтлек үземә телим. Бик нык халык алдында халыкка хезмәт итәм, Аллага шөкер. Олыгаган көнемдә халык мәхәббәтен югалтмасам ярар иде. Бу сезнең хыялыгыз чынга ашты дисәң дә була инде, һәм алга таба да ашуын дәвам итер дип әйтик әле. Менә хәзер Илһам абый, сезгә сорау бирәсе килә. Хәмдүн апаның концертлары бит инде хәзер ясалачак. Алга таба үзегезнең концертыгызны оештырырга ниятләмисезме? Менә көзгелеккә менә ниләрне Хәмдүн апаның шул Питер белән Мәскәүдә эшләгәннән соң яңаны хәтле Алла бирсә дип торам инде. Яшьләр коллективы төзибез. Көтәбез алайса, түземсезлек белән көтәбез. Менә хәзер сезнең белән әңгәмәне башлаганбыз икән. Хәмдүн апа белән бер рубриканы артта калдырдык. Хәзер сезгә дә бер рубрика килеп җитте. Бер сорау бирәчәкмен. Ул сорау теге гади генә мондый җиңел сорау түгел, аның теге җавабы башка төрле булырга мөмкин. Ләкин бу сорауга җавапны сез түгел, башка кешегә шалтыратып, шул кеше әйтергә тиеш булачак. Аңлашылдымы? Менә сорау мондый, кайсы кул белән чәйне булгатсаң яхшырак? Менә Хәмдүн апа ничек уйлый микән? Кайсы кул белән икән дип мин аныкын әйтәлмим. Табында утырган вакытта шашкыны дөбер шатыр китереп, шалтыр китереп, чәйне булгатканны яратмыйм. Ул тавышсыз гына булганырга тиеш. Башка кешенең күңеленә тимичә. Нервысына тимисәйме? Нервысына тимичә. Ашау культурасы да, ашау сәнгате дә булырга тиеш бит әле. Бигрәк тә безнең артистлар тарафында. Бу ашау культурасын нык өйрәнергә, белергә, чөнки безгә карап халык өйрәнә. Әлбәттә. Илһам абый, сез ничек уйлыйсыз? Кайсы кул белән чәйне булгатсаң яхшырак? Безнең якта Башкортстанда инде шундый бер әйтем бар иде. Сул кул белән бутасаң, чәй тәмлерәк була дип. Сәгать. Сәгатькә против булып чыга инде. Менә монда җавабын әйтимме инде җавап? Кашык белән булгатсаң яхшырак дигән. Кемгә шалтыратып беләбез шушы сорауга җавап? Хәзер Зөһрә Шәрифуллинага шалтыратып карыйк әле алса. Әйдәгез, бергәләшеп. Зөһрә Шәрифуллинага шалтыратабыз. Хәзер алса. Илһам. Зөһрә апа, ни хәлләрегез бар? Ярый кертең Илһам, Аллага шөкер. Үзегездә ни хәлләр? Бик әйбәт, менә ТМТV каналында утырабыз, әйбәт. Монда бер сорау. Аха. Менә сиңа бер сорау бирәм мин. Чәйне кайсы кашык, кайсы кул белән нитсәң, бутасаң тәмлерәк була диләр. Уң кул белән. Уң кул белән. Мин обычно була икән. Җәйнүкне уң кул белән тотып агызам дагын, сул кул белән калак белән бутыйм. Алай итсәң дә була. Дөрес диләр. Дөрес, әйе, шулай булырга тиеш. Әле аларның үзләренең җаваплары бар. Беләсеңме инде җавап? Нинди? Кашык белән диләр. Кашык белән кашык. Чәй кашыгы, татарча кашык диләр инде, бәләкәй кашык диләр. Чәй кашыгы, бәләкәй кашык. Калак та дөрес. Әйе. Рәхмәт, рәхмәт. Шулай ук дөрес вариант. Рәхмәт. Давай, җиңегез сорауларыгыз булса шалтыратыгыз, җавап бирәм. Ярый, рәхмәт. Менә хәзер Илһам абый, Хәмдүн апа, камерага карап микрофонны үзегезгә тапшырам. Беренчедән инде 29 март көнне булачак концертыгызга ныклап торып чакырсагыз була. Үзегезнең яраткан тамашачыларыгыз һәм инде әлбәттә рәхмәт сүзе. Моны безнең барлык караучыларыбыз да көтеп тора. Җырчылардан, бигрәк тә инде сездән рәхмәт сүзләре һәм инде бөтен фикерләрегез, рәхим итегез. 29 мартта өстәмә концерт куям. 12 залында. Чөнки юбилеемне үткәргән вакытта ярты халык урамда калды. Шуңа өстәмә концерт эшләргә уйладым 12-та. Халык бик хөрмәт итә. Инде бу программаны күрсәтмичә кала алмыйм, чөнки гомер бәйрәме.
Менә әле 70 кенә тулды. Икенче 70-нең беренче елын яшим. Тагын яшәргә җыенам әле өмет зурдан. Алла бирсә әлбәттә. Халкыма шаяру, әлбәттә шаяру. Татар халкына башымны еп рәхмәт әйтәм. Гомер буе мине үз иттеләр, үз туганнары шикелле каршы алдылар. Менә җанымда нинди күзәнәкләрем бар, бөтен күзәнәкләрем белән рәхмәт әйтәм. Исән сау булсыннар, Ходаем. Бигрәк матур итеп, бай рәхәт яшәсеннәр. Габи сезнең? Көтіп қалабыз, махсус қонақтар да бик көп бола. Рәхим етегіз. Сеңген әйтмисезме кем булачак? Бір сіңгіне Фәдиз Ганиев Башқұртстаннан. Шулай гали бик тиздән үзегезнең концертыгызда булачак име? Көзгілікке ала берсә. Гомумән алганда барысын да көтәбез. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, рәхмәт Мебельфан компаниясына. Хәзер инде барабыз без сез ясаган шкафларны алырга, шулай бит. Бик качественный, бик затлы материаллардан эшлиләр икән. Күреп исем китте. Андагы современный станокларны күреп, заманча станокларны күреп шаккаттым. Карап торуга бик җиңел эшләнгән кебек. Гомумән кыскасы сез дә килегез, сез дә алыгыз һәм инде Хәмдүн апаның Илһам концертларына рәхим итегез. Театр Мостованы карагыз, барыгызга да пока. Аднаның иң кайнар яңалыкларын җиткердем. Бүгенгә сау булашып торам. Исемем Айсыл Лерон. Сез шоу-биз тапшыруын карадыгыз. Шоу-биз. Без йолдызлар турында барын да беләбез.